Җирләргә кайтам әле ел саен, өй янында мине көтә зифа буйлы ак каен. Бала чагым гөрләп үтте Агыйдел буйларында. Туган авылым, үскән җирем, син генә уйларымда. Туган авылым, үскән җирем, син генә уйларымда. Син генә уйларымда. Оп! Чөнки мин үзем шаян. Тамагыма салкын тигән, шуның өчен шулай гына сөйләшәм. Эх, Әлфия апа бит моны име яндырды, Мишәгай. Биек, биек баскычларым. Әлфия Авзалова. Сөбханалла, сөбханалла, сөбханалла. Минем гаиләмнең Әлфия Абзалова белән танышлыгына 30 елдан артык вакыт үтеп киткән. Без ут күршеләр идек, без бер йортта яшәдек. Һәм мин аның талантына сокланып туймыйм һаман да. Без кич утырулар вакытында аның турында мәгълүмат туплый башладык. Һәм мин аның һәрбер кыланышын пәрәмәч пешерәме ул, оныклары белән уйныймы, видеотасмага төшерә бардым. 15 ел әүвәл. Менә инде мин аның күршесе булудан битәр, Әлфия Абзалованың биографына әверелдем һәм ул китап инде дөньяда күрде. Инде хәзер бу видеотасмалар да Әлфия Абзалованың гаилә кысаларында гына калырга тиеш түгел, сезгә, киң тамашачыларга чыгарга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм ул кинокадрлар сезгә дә бик кызыклы булыр дип өметләнәм. Мин сезгә бик әйтер идем, тамагыма салкын тигән, шуның өчен шулай гына сөйләшәм, Батулла. Менә кем сезнең остазыгыз җыр өлкәсендә? Безнең өйдәме? Семьядамы? Юк, гомумән, мәсәлән, Зөләйха апалар бар, име, җырчылар дип, Рахманкулова бар, әйтик. Ә, дөресен әйтимме? Мин бәләкәй вакыттан ук Актанышта баганада районга бер генә радио өе бит инде, йомры. Шунда Гөлсем Сөләймановна тыңлый идек, бәләкәй генә көймә. Аннан Зифа Басырова килеп чыкты. Зифа Басырованы тыңлый идек. Икесен дә бик нык яраттым. Менә бу моң каян килгән дип уйлыйсыз үзегезгә? Бу моңмы? Бу моң килгән ятимлектән дип уйлыйм мин. Моң. Минем әтием җырчы иде. Көтүче. Әтием киң күкрәкле. Әти бер авылның башыннан кайтып килгәндә ул бөтен авыл яңгырап тора, көчле тавышлы иде, тыңладым. Ну, моңын ул вакытта бәләкәй баш аңламадым. Моң килә ятимлектән, авырлык күрүдән. Күкәй эченнән чыккан әнә минем кызларда моң юк берсендә дә. Алар рәхәттә үстеләр. Минем аркада, Аллага шөкер. Ә мин хәер сорашып үстем. Яратам дисең син, шуның өчен бар дөньямны онытам дисең син. Юк, син онытма дөньяны, шул дөньяда мин яшим бит, онытма син аны. Юк, син онытма дөньяны, Мин яшим бит, онытма син аны. Ничә ел җырладыгыз инде бөтенесе? Бөтенесе 45 ел җырладым. 45 ел профессионал сәхнәдә. Профессиональ сәхнәдә. Ә болай җырлавыгыз? Болай җырлауларын санасаң, аны инде ачым килмәгәе. Әнидән тугач та башлаган дигән кебек, икенче класстан бирле җырлый башладым. Бу инде һәвәскәрләр сәхнәдә, ие. Ну инде бу халыкка чыгу дигән сүз бит барыбер. Менә сез үзегезне уникаль, шундый име даһи шәхес дип таныйсызмы, беләсезме? Мин аны яшь чагымда белми дә идем. Шәхес үземне зур итеп санамадым гомергә дә. Риза булмадым. Сезнең турыда фильм төшерелдеме берәр мәртәбә? Яки телевизион фильм, видеофильм? Юк, төшерелмәде. Төшерелергә анда да әйтергә ярыймы соң? Ярый, ярый. Чөнки ул телевизорга барырга дуслык кирәк икән анда да. Алар тирәсендә гел әйләнеп йөрә кирәк. Сумкаң тирән булсын. Әйләнгәндә. Олырак сумка. Бәләкәй генә култык астына кыстырылган сумкага әйләнеп карамыйлар. Мин аны белдем. Һәм алар арасыннан да әйттеләр миңа. Әлфия апа, быел сине төшерергә уйлыйбыз. Нигә? Пленкага просто. Нидә? Табигатьтә. Ләкин әзрәк акча түләргә туры килер, диде. Исемен әйтмимен. Мин әйтәм, мин түләмим, дидем. Минем җәтимнәрем бик күп. Мин сезгә түләгән акчаны мин үземнең үлгән сеңлемнең балаларын ашатам. Шуннан мине алар чакырмадылар, шул сүзне әйткәч. Ә пленкаларым әзер. Дөресен генә әйткәндә. Аны бит бөтен әйберен сөйләп торып булмый. Ышкылганрак сорау инде бу. Менә иң яраткан җырыгыз? Иң яраткан җырмы? Нәрсә белән килеп чыгу? Иң яраттым бала вакытыннан ук Кәккүкне. Кәккүк, әлбәттә, әлбәттә кәккүк. Кәккүк кызы дип чыгардылар газетка язып. Казанда ансамбльдә эшләгәндә концертка катнаштырдылар да. Тыңла, иркәм, гөлгенәм, Кәккүк тавышы бер генә. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Кәккүкләрне сайратырлык мәхәббәтем бар сиңа. Булмаса яки җырчылык сәләте бирмәсә, сине нинди язмыш көткән булыр Биреп, иде икән? биреп тә, биреп тә, мин беркем дә булмаска Менә нинди буладыр. язмыш көтәр иде дип уйлыйсың? Минеме? Мин, мин колхозда эшләр идем. Колхозда эшләр идем, сыер савырмас идем, ну, чүп уту эшләре бар бит, общий нинди эшләр бар дигән кебек эшләр идем. Минем шулай уемда иде. Ләкин мин Белдем мин, халык яраткач, мин артист була. Дә белмәдем. Биючеме? Бию, Җырчымы? биюче түгел, җырчы. Ә, Монда язылмаган микән? Э, Абзалова, Кә- Г. Кәримова. Кем? Каримова, әйе, әйе, җ- Исеме- җырлаучы. Э, Исеме Әйе, ничек? Гөлсем. Гөлсем Кәримова. Әйе. Ә, ә, Менә кызык бит. Кызык фото ничәнче ел карыйк әле. Э. Бу безнең 54 нче ел. Менә. Син җырлый башлаганга бер 2-3 кенә ел әле, әйеме? Әһә. Шулай булды. Бу ансамбль киеменнәнме? Үзеңнең киемең? Ансамбль. Ансамбль киеменнән. Төшкән саен матурая барасың син, Әлфия апа. Гүзәл дә түгел кебек син, чибәр дә түгел кебек. Ямьлерәк ләкин барыннан синдәге сөйкемлелек. Тик гүзәл булсаң бары син, тик тәти булсаң гына тапшыра алыр идекме йөрәкне кулларыңа? Уйларың нурлар сыман саф, тик күзең кара синең. Син гөлләр булсаң әгәр дә, ак чәчәк атар идең. Ак чәчәк атар идең. Хәсән Туфан. Аның серләрен беләсеңдер инде син, име? Белмиме. Менә. Әнә. Менә монда тагын. Менә монда матур ятасың син. Нидә инде? Даная кебек, Рембрандтның Данаясы кебек. Юк, только Даная. Ә, ие шул. Потому что ни, тоже нидә Ленинградныкы, шуныкы. Вот төште Ленинградка концерт белән баргач, ансамбль. Әй, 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 шулай, шулай. Менә. Менә синең җыракаең. Менә җыракаем мине үстерде бит менә. Җыракаем минем. Ә, бусы кем? Монысы бәләкәч кызым. Ә, үзеңнең? Тегесе. Зөлфия. Зөлфия. Зөлфия, Җыракай. Җыракаең ул сиңа туган түгел бугай бит, име? Минем бит, минем бит ул. Күрше. Әни түгел. Туган име? Әни, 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 минем әнинең апасы бит ул. Әйе. Алай икән, әйе. Апасы. Әлфия ханым Авзалова атаклы җырчы булуы өстенә әле ул атаклы пародист та. Ул үзенең туганнары, якыннары, хәтта мәшһүр шәхесләр турында да пародияләр ясый. Шулар булып кылана, бии, җырлый. Менә бу инде Әлфия ханымның драматик һәм пародик таланты турында сөйли. Җыракаең мөнәҗәте. Әби, әби җырлаганмы? Әйе. Минем җыракай җырлады. Икечә генә үлгәнче көлдем шуннан. Менә нәкъ шул кебек җырлыймын. Ну, бер ул борырга тырыша бит, аның бит ул кие юк үзенең. Кие юк. Биеккә биек баскычлардан менәселәр бар әле. Дөрләп янган ут эченә керәселәр бар әле. Дөрләп янган ут эченә керәселәр бар әле. Менә шундай иттереп, әби матур итеп җырлыйдыр иде. Шул әби матур итеп җырлаганга бит мин җырчы булып чыктым. Тайрарарам, тайрайрарам. Ой-ай-ай, пәрәмәч. Көлдерергә яратам бик нык. Бөтенесен көлдерәм. Районнарда йөргәндә дә җыгыла-егыла көләләр. Миннән. Пәрәмәчкә җитешегез. Бик күп итеп пешердем бит мин. Әйе. Менә, пожалуйста. Ашагыз, эчегез. Эчү генә юк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә. О-о-о. Айда. Бигрәк зур кабасың, җаныкашчаем. Авыз зур бит. Менә нәрсә, менә бит мин детдомнан кайттым, нәкъ җиде класс бетереп. Кайттым, барыгыз, дие. Хәзер сезне зурлар иде, сезне без тота алмыйбыз детдомда. Менә хәзер бәрәңге, черек бәрәңгеләр чыга хәзер җирләрдән. Аннан соң калган арыш башлар бар, җыеп ашагыз, үлмәгез, ничек тә яшәрсез хәзер. Хәзер кызлар, дип безне чыгардылар. Чыгач, хәзер кайттым хәзер. Өйгә кайттым, тау башына менеп җиттем. Таудан карап торам, кая барырга соң хәзер? Теге әби тегеп биргән нидән, клеенкадан, клеенкадан миңа букча дидер инде без аны. Букча. Шуның белән торам, төшеп, төшәм тау буена. Саҗидә, Хаппетина Саҗидә, менә әнисе. Әйдә, уйлап торма, әйдә үзебезгә. Бәләкәй өебез булса да сыярбыз, диде. Сыярбыз дип мине алып керделәр. Шушыларда үстем. Шуннан соң хәзер мин сигезенче класска кердем. Тора башладым. Бергә менә бәләкәй шушы иң беренче балалар шушы балалар туды. Ул вакытта авырлы иде Саҗидәбез. Әле әллә җан кергән, әллә юк, миңа карап тора Саҗидә. Бала тапканые гел Әлфия Абзалова булып туды шушы. Мин булып. Шушыңа кадәре бәләкәй Әлфия дип йөртәләр. Нина. Нәзифәбезне. Менә шулай иттереп, шушы семья белән дуслашып, туганлашып, әбием төрмәдән кайтты. Минем өчен кайтардылар, теге элек бит утырталар бит инде 2 кило арыш урлаганга да теге нидә. Белә бит ашка. Шуны, шул әбием кайткач, әбиемне дә алдылар үзләренә. Менә шулай иттереп бер өй эчендә 9 кеше тордык. Гөлләр үскән димдә синең белән икәү. Каршыладык күпме язларны. Тугайларны буйлап, кошлар моңын тыңлап, чәчәкләрдән җыйдык назларны. Чәчәкләрдән җыйдык назларны. Синең белгән өйдә хотя бы бер 5 ел матур итеп яшәргә кирәк, Әлфия апа. 10 ел. 5 ел гына димәйде, бәбекәем. Юк, мин 5 ел рәхәт артистка булып, җырлап. 5 ел артистка. Әйе, аннан калган инде 5 ел әби булып. 5 ел әби, Мин оныкларны карап. Ризамын, Рәшиткәем, ризамын, бәбекәчем, рәхмәт. Болай диде. Әлфия апа, ди, икенче көнне килгән.